Яраткан бию музыкасы төрледән төрле буяулар, балаларның шат елмаюы буларның барысында Фәрдиев исемендәге паркта узган буяулар фестивалендә күрергә мөмкин иде. Әлеге чарада шулай ук җәйге ишегалды лагерьлар эшенә старт бирелде. Ел саен әлеге бәйрәм яшьләр эшләре идарәсе тарафыннан оештырыла. Фестиваль тиз юыла торган матур төсләрдәге буяулар сибешеп, бер-береңне бизәп күңел ачудан тора. Сегодня мы открываем 16-й сезон проекта «Лагерь моего двора». В этом году проект реализуется с поддержкой грантовых средств Федерального агентства по делам молодежи «Росмолодежь». Мы выиграли 550 тысяч рублей, и теперь 1300 детей на протяжении всего лета будут под присмотром опытных вожатых. Салават көпірінің барлық төсләренә буялган балалар уен конкурслар, төрле ярышларда да үзләрен сынадылар. Оештыручылар әйтүенчә, буяулар куркынычсыз, табигый, тиз юыла торган. Я пришла с отрядом на фестиваль красок. Буяулар юыла, тәэсирләр бер кайшанда. Зәйдә узган күңелле чара шундый девиз белән тәмамланды. Малай һәм кызлар исә күтәренке кәеф һәм шиксез энергия белән өйләренә таралышты. Адилә Брахманова, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.